Сәлам дуслар, біз Татарстанның төп җиде яңалыгын җиткерергә әзер. Сез дә әзердер. Уңайлырак итеп утырышыгыз, кызык булачак хәзер. Беләсезме, пәнҗешәмбедә күлмәк шалбарымны үтүкләгәндә, утюктан сәер тавышлар ишетелде. Ки. Роберт, миндә дә булды андый хәл. Җомга көне күлмәгемне үтүкләп торам, аннан слут дигән тавышлар чыкты. Слуцкий түгелме соң бу? Менә бу пәнҗешәмбе җомганың сәер күренешләренә кадәр дүшәмбе бер яңалыгы белән кемнедер шаккатырды, кемнедер аптырашта калдырды. Казан өчен рок һәм футбол параллель булудан туктап, төрле якларга таралды. Дүшәмбедә Роман Шаронов Казан клубының тренерлык вазифасыннан азат ителде. Битте. Стадионда бүтән Металлика яңгырамаячак. Роман барча кассеталарын үзе белән алып киткән. Әмә республиканың көнчыгыш өлешендә яшәүчеләр өчен искәртик әле. Хәзер нефтехимик ФНЛда 5нче булып бара. Сезнең Казан белән дербине хоккейда гына карап шикләнергә теләмәвегезне яхшы аңлыйбыз без. Сишәмбе көнне Рөстәм Миңнеханов халык моңзарына колак салып, Инстаграмда сораштыру үткәрде. 31 декабрьдә халык ял итәргә тели микән? Президент менә шул хакта белергә теләде. Нәтиҗәдә 146% татарстанлы әйе дип җавап биргән. Хәзер безнең тагын бер ял 31 декабрь бар. Әмма эш көне дә өстәлде. 31 өчен 28-ндә үк эшләп куячакбыз. Әлбәттә инде, каядыр артта, кайдадыр киметәләр ди бит. Шәршәмбе көнне Данир Сабировның Уникста буласы концерты алдыннан бинада бомба куелуы турында шалтырату булды. Шул ук мизгелдә ашыгыч рәвештә 1000 тамашачы һәм 270 хезмәткәр эвакуацияләнде. Әмма Данир югалып калмады. Репродуктор алып, халык алкышларына күмелеп, шунда ук урамда чыгыш ясый башлады. Билгеле булганча Данир Азнакайдан, күптән түгел бер Казан басмасының журналисты Азнакай колхозникларын мыскыл итәргә чакырган иде. Күрәсең, Уникска бомба куелды дип шалтыратучы бу журналистның сүзләрен бик үк аңлап бетермәгән бугай. Тик бу аны җаваплылыктан коткармаячак. Җинаять җаваплылыгы яный аңа. Ә менә Уникста билгеле бомба юк иде. Данирдан үрнәк ал. Теге колхозник журналист кебек булма. Казан тагын да тазарырга, киңәерергә мөмкин. Кинәттән генә муниципалитет яңа җирләр яулау турында уйлана башлап, Лаеш районының Матюшина авыл җирлеген исенә төшерә. Бу яңалык Боровое Матюшина халкы өчен яшен суккандай була. Ник дигәндә, Матюшина җирлеге Казанга кушылган очракта электр үтү өчен тарифлар ОСАГО авыл халкы өчен артачак дигән сүз. Әмма анысы да йөртүче гаиләсе белән авылда теркәлгән очракта гына булачак. Казан көнчыгышка таба сузыла башлагач, яңалыкларның сәяси өлешенә күчсәк тә була. Чөнки республиканың көнчыгыш районнарында чын мәгънәсендә күкләр күкрәп куйды. Татарстанның Ичке эшләр министрлыгының республика хөкүмәте белән берлектә узган утырышта президент Менделеевск районы башлыгына яңа эш урыны табарга киңәш итеп, аны вазифасыннан азат итте. Извини, пожалуйста, но по-другому нельзя. Сорау туа. Мондый куылудан соң Татарстанда гомумән эш табып була микән ул? Чирмешән районы җитәкчесенә дә эләкте, әмма ул соңгы кисәтү белән генә котылып калды һәм еллык премиясын дә бирмәячәкләр аңа. Дөрес, район белән идарә итү дилбегәсен үз кулларында саклап кала алды җитәкче. Менә хәзер Чирмешән башлыгы 28-е дә, 31-е дә һәм бөтен гыйнвар бәйрәмнәрендә тир түгеп эшләргә әзер булачак. Пәнҗешәмбе көнне Россия президенты зур матбугат конференциясын үткәрде. Владимир Путин 4 сәгать дәвамында бүләккә китаплар, төрле чараларга чакырулар, рәхмәт һәм хөрмәт сүзләре кабул итте һәм хәтта 5-7 сорауга да җавап бирде. Әмма чара ахырына таба президентның матбугат сәркәтибе Дмитрий Песков татарларга, аларның да сүз әйтергә теләвенә күпме генә ишарәләр ясамасын булмады. Владимир Владимирович Яшел үзәндәге шәһәр чыршысы ачылуга һәм Татарстанны елына инде 4нче тапкыр күрүгә чакыру ала алмады. Теге үтүкләргә әйләнеп кайтыйк әле. Җомгада Рубинның баш тренеры булып Леонид Слуцкий билгеләнүе турында рәсми хәбәр иреште. Бу яңалыкка шаккатудан бөтен спорт дөньясы допинг гаугалары һәм россиялеләрнең халыкара ярышлардан читләштерелүе турында онытып та торды хәтта. Леонид Викторовичны 5 елга чакырганнар. Әле шуңа өстәп туктаусыз трансферлар һәм шиксез ышану рәхмәтләр дә вәгъдә иткәннәр. Тренер Татарстанга сыра тулы Англия һәм ирекле Голландиядан соң килде. Я, Леонид Викторович,
типтеріп ял итүдән соң хәзер ашап та алсагыз ярый инде. Дуслар, узган атна безнең шәменә шундый яңалыклар белән истәлекле булды. Әй, тырыштык сезгә аларны әзерләгәндә. Шулай бит, Роберт? Әйе, сезгә дә ошагандыр дип ышанып калабыз һәм киләсе очрашуга хәзердән үк чакырып калабыз. Безгә лайклар һәм комментарийлар язарга онытмагыз. Мактап.